Буа районында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясының зональ семинар киңәшмәсе узды. Төрле милләт вәкилләре дус, тату яшәгән Буа районында туган телне саклау, авылларның киләчәген кайгырту, гомумән мәдәният үсеше өчен нинди эшләр башкарыла? Үрнәк алырга буламы? Әлеге сорауларга җавапларды хәбәрчебез Мөршидә Җихан белеп кайтты. Тел мәсьәләсе кебек четерекле юнәлешнең дилбегәсен Марат Әхмәтовка тапшырганга 2 ел узып китте. Җиң сызганып эшкә керешкәннән бирле аның юлдан кайтып кергәне юк дисәк тә хата булмас. Бүгенгесе Буа районына китерде һәм әлеге төбәкнең милли вәзгыять торышы белән танышу Исәк авылыннан башланды. Бүгенге көндә милли мәгарифкә республик күләмендә зур игътибар бирелә. Яшь буынга туган телне, әдәбиятны, тарихны, мәдәниятне өйрәтү әһәмиятле бурычлардан санала. Бер кавемнең дә хәле үзгәрмәс, үзе теләгәнчегә хәтле дип искәртелгән бер аятта. Исәктә үзгәрешләр күзгә күренерлек, ә иң мөһиме үзгәртергә теләк бар. Киләчәк буын милли гореф-гадәтләрне белеп, өйрәнеп үстен өчен мәчеттә ел саен төбәк ара мөнәҗәтләр бәйгесе үткәрелә. Без инде мөнәҗәтләр аша татар телендә дин дә күтәрәбез, Аллага шөкер. Һәм инде башка инде безнең намаз бәйгеләре, Коръән бәйгеләре, азан бәйгеләре шунда уза, әлхәмдүлилlah. Инде алар төбәк ара уза, безнең Буа белән генә бәйле түгел. Менә безнең Чувашия ягыннан да киләләр, инде башка өлкәдән дә киләләр, Аллага шөкер. Бәхет эзләп шәһәргә киткән исәклеләрне, бигрәк тә яшьләрне яңадан кайтару максатыннан авылда эш урыннары булдырылган. Кыска гына вакыт эчендә капчык тегү цехы ачып эшләтеп җибәрү шуның бер үрнәге. Шушлар әгәр авыл җанланып китсә, ужанда 7 мәктәп, уже балалар бакчасына җирлек мәктәпкә кирлек 7 бала килеп чыккан, уже 2 семья кайткан. Һәм шулай булгач анда мәктәптә җанланып ачылачак. Менә ул телне саклауга менә шундый бик зур өлеш кертәм ирек мөнчиннән. Молодец ул чын. Шундый кешеләр булса, авыллар сакланса, тел сакланачак. Әлбәттә, татар телен саклау бик зур бурыч һәм бик зур эш дип әйтик. Безнең авылда, Исәк авылында без әле юлның башында гына. Инде эшләгән эшебез дә күп түгел әле, мин шулай дип бәя бирәм. Безнең эшкә район башлыкларының кызыксынулары бар иде. Чөнки сизелә, аларда да шул ук проблемалар аларны борчый һәм алар да бу эш белән шөгыльләнәчәк. Исәктә эре мөгезле терлек һәм кош-корт фермалары ачылып, шактый нәтиҗәле эшләп китүдә киләчәккә зур өметләр баглый. Мен артык тавыгым бар, бройлерым готовы уже менә ипишис күркәм бар. Менә ярмарка башына уны салат әсә менә итәгә суя торган икән. Һәр җирлек, һәр авыл шәһәр үз өлешен кертүне үзенчә кайгырта. Районда 4602 укучы. Шуларның 2846-сы татар. Белем белән бергә милли тәрбия дә бик мөһим дип белдерде Милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова. Районнарга без чыннан да рәхмәтле. Монда татар теленең үсешенә түгел, чуаш теленең үсеше өчен дә бик зур игътибар бирелә. Белгеч барлыгы 7 район күрсәткечләренә нигезләнеп милли мәгариф торышына анализ ясады. Мәшәкатьле булуга сылтап, грантлар алуда катнашмаучы мәктәпләр барлыгын сөйләде. Марат Әхмәтов андый мәктәпләргә белгеч җибәреп, ярдәм итәргә кирәклеген һәм татар халкының үсеш стратегиясенең цитаталарын плакат итеп һәр милли мәктәп диварына беркетергә кирәклеген әйтте. Чуаш милли мәдәни үзәге рәисе Владимир Ильин милли кадрлар җитенкерәмәве белән уртаклашты. Әмма тулаем Буа районында милли гореф-гадәтләрне саклауда эзлекле эш алып барыла диде. Эзлекле эшнең нәтиҗәсе итеп Марат Әхмәтов Буа районын үрнәк гамәлләре өчен рәхмәт хаты белән бүләкләде. Биредә матур гына эзлекле эш алып барыла дип әйтәбез һәм уңай күренеш бар бу мәсьәләдә. Һәм киләчәктә аңа инде әле яшь җитәкче буларак шушы өчен эзлеклек китермичә, аны матур гына дәвам итәргә. Шулай ук шәхси үрнәк нигезендә милләтебезнең киләчәген кайгыртуга зур өлеш керткәне өчен Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров хезмәте дә аерым билгеләп үтелде. Үз авылын саклап калу максатында менә Ирек Мөнирович бик матур гамәлләр эшләгән, эш урыннары булдырган. Әле киләчәктә киңәю мөмкинлеге дә бар, шуңа күрә бик матур үрнәк. Буа районында даими үткәрелгән милли мәдәни чаралар да бихисап. Яңа гына Раил Садриев җитәкчелегендә Буа Талиясе театр лабораториясе эшләде. Шушы көннәрдә генә Буа дәүләт драма театрында Апас Тәтеш Буа мәдәни дуга халыкара сәнгать фестивале башланды.
туган телне саклауда иң беренче багана булып гаилә булса, икенче багана милли мәгариф, ләкин бу ике багана мәдәниятсез берничек тә яшәй алмый. Чөнки милли гореф-гадәтләрне саклау, милли мөхитне саклау ул мәдәнияттә тора. Bir şeyge şeyine başlasan kıtıp canın şuha. İmiş bu da düşmegen. Заналь семинар киңәшмәдә катнашучылар мәдәни чаралар белән танышуны Буа үзәк паркында дәвам итте. Бүген без Буа районында, онда безнең кардәшләребез бик күп кенә чаралар оештырганнар. Без ишетеп торабыз, белеп торабыз, Буа районында һәр вакытны ул чаралар оештырылып тора, безгә күрсәтер өчен генә түгел. Һәм бик югары дәрәҗәдә оештырыла, аларның һәр вакытны безгә бик ошады. Балалар катнашында театральләштерелгән тамашалардан тыш кунаклар рәссамнар күргәзмәсе белән танышты. Интеллектуаль уеннар мәйданчыгында да булды. 32 милләт вәкиле яшәгән Буа районында әлегенә тел комиссиясенең Заналь киңәшмәсе тамамланды. Әлбәттә, бар яктан да үрнәк булып булмый, ләкин бик күп күрсәткечләрдән Буа районы өстенлекле булып чыкты. Һәр хәлдә шах һәм мат куерлык булмады. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, махсус Татарстан яңалыклары өчен.